Жир шарының 27 илі, Россияның 67 түбегі, Татарстанның һәр районы. Быйылғы татарша диктант акциясы тарихқа шулай кірешек. Көз алдыңызға китерегіз, 3 күн дәвамында бір үк уақытта бір үк текстларны бүтін планета яза. Бүтін дүние татар тілінен білімні текшіру акциясында барлығы 1 миллионға яқын татар қатнашыр деп планлаштырыла. Мұның үшін бүтін жир шары бойлап 2500 орында диктант язу майданлары ұйыстырылған. Шуларның бірсі Қазанның филология һәм мәдениет ара бағланышлар институты. Оларында қалем білен қағаз, қоршыларында мұғалим, Қазандағы тіп мейданда диктантны жымға яздылар. Жаны көңілі білен тілге берілгендер, сүйінген, қуанғандыр, икеленіп тұрғандар әлбәлкі шушы шырашудан соң біздің тілімізге олардың фикірі оңай аққа өзгеріп кетер. Бір тараптар бәлкі оянып кетер. Шуңа күрә бір газғына шығын білән миллионларны оята тұрған бұл ескерткіш пайдалы шара. Біраз татар тілін ескерткішін, грамматикасын, лексика, морфология дегендей. Мектепте оқығанда бір тапқырда татар дәрісі болмады, татар тілі дәрісі болмады. Шуңа күрә міне биыл қызық болып кетті, мен айтам. Әйдәле, сынап қараймыр, бұлдыр алырым мекен, ек мекен. Яңа әсерлерге иқтибар етесің, оқыған әсерлерің болса да, Үзі бір рәхәтлік бере тұрғаным, жоңға рәхәтлік бере. Мұнда татарларына, татарның қоймағы шыраша береді. Россия түбекләрі акцияға бүгін Шимбекінні қушылды. Свердловск, Оренбург, Саратов, Томск, Самара, Шилебе, Чувашия. Олар үшін татарша диктант ғади сынауғына түгіл, әмилеттәшілер білен ұшырашып, оралашу, танышу, яқынаю мейданыда. Қазір диктантны қатнашуға тырысамын. Мен жыл сайын бір түбекте диктантта қатнашамын. Біз міне ерім білен 40 жылдан артық Мәскеуде жасасек те, бізге бәрібір ең жақыны өзіміздің татар тілі. Үйде татарша сөйлесеміз. Пенсионерлар, яшьлер, студентлар, балалар келіп жазалар біздің ұшыл диктантына. Біздің түмен өлкеміз бүтін Россия Федерациясында ең зор өлкелерден саналады. Бізде 100 мыңнан ашу татар яши. Әлегіліктен татар тілі мұнда яңғыраған, һәм татар тілі хәзір мұнда үсерге тиеш. Оларада шетелдер диктантны язырға әзірленегіне әлі. Олар парт артына иртеге отырашақ. Қазақстанда 200 мыңнан артық татар яши. Оларны диктант язырға Нұрсултан шәһәрінің халықлар достығы йортында күтәләр. Татарча диктант это ул тілеге болған һәр кем қушыла ала торган мәгариф акциясы. Туған тіл белән қызықсындырудан тыш кеше үзенең грамматик һәм орфографик хаталарын белә алачак. Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Австралиядан Аделайда шәһәрдән сезгә зур кайнар сәламләр юллыйбыз. 2021 елда Аделайда Австралия татарлары татарча диктант язачак. Кушылыгыз, бергәләшеп татар телебезне камилләштерик. Без Казанга кайтабыз. Мондагы Хабиб Рахмановлар гаиләсе диктант язу өчен бер каяда бармыйм. Көндез балалар окуда, әти-әниләре эштә, шуңа үзләрен сынау өчен җомга кишендә түгәрәк өстәл артына җыелдылар. Алар өчен диктант язу гаилә бәйрәменә әйләнде. Дәрес әзерләгәндә утырабыз, инде карыйбыз, ну, бергә утырышып шулай диктант язганабыз булмады әле менә беренче тапкыр. Бу телгә карата нинди дә булса, кешеләрдә кызыксыну уяту өчен кирәк. Мен өзім де филолог боларак, әлбәттә, бу минем өчен бигрәк тә кызық. Гаиләдә татарча слишкәгә күрә текст җайлы булды. Но кайбер сүзләр авыррак. Уртанчы балалары Җәмил диктантны мәктәптә дә язган булып чыкты. Тик гаилә бәйрәменнән аерылып калмады. Сыныфташларының яртысы татарча сөйләшми. Шуңа күрә шундый акциялар татар телен өйрәнергә ярдәм итә дип уйлыйм. Онлайн язу мөмкинлеге милләттәшләрне җыюның тагын бер чарасы. Һәр бер кешенең үзенең мөмкинлекләре бар. Килә аламы, килә алмыймы, еракмы, ерак түгелме? Менә ул безнең зур теге авырлыкларның берсе иде. Ә менә былтыр онлайнга кирип киткәчтен кешеләр машинада бөкедә утырганда да язырга була, кабинетта да язырга була. Диктантның татар телен, әдәбиятын, мәдәниятын, тарихын, милли үзаңны саклауга керткән өлешен татар җәмәгатьчелеге дә аз сызыклый. Ул бит культураны саклый, чөнки бу телне сакламасак, культураны да саклап булмый. Безне тарихны да саклап булмый. Менә шулай. Шул хәтле бәйләнгәнме дим? Тел сундукта сакланмый ул. Тел көндәлектә яшәргә тиеш. Менә шуның өчен төрле кызыклы чаралар көндә булып торырга тиеш. Әлеге акция ул кешенең нинди билгегә язу белән бәйле түгел. Төп мәсьәлә безнең халкыбызны берләштерә торган әлеге акция. Сез күреп торасыз, менә әлеге уку йортында да һәр бер аудитория шыгрым тулы. Бу бит мәҗбүри куелган мәсьәлә түгел. Диктант язганнан соң күп кешенең гомумән әдәбиятка мәхәббәт уяна, китапка мәхәббәт уяна. Диктантка һәр кем үз ниятләре белән генә түгел, үз имләсе белән дә килә икән. Былтыр мисал өчен текстлар арасында рун шрифты белән язылганы да булган. Быел да латин, гарәп алфавиты белән язучылар бар. Авазлар бит бер,
Biz bir sözünü yazabız. Tek türlü tamhalar bilen, türlü işaretler bilen. KFU'da əlgü imlelerinin borısında onlatuşu, tekşirüşü bilgişler var. Uzğan yıl qoralğan işlerinin 250 minin şul rəuşlü sayt qalganlar. Orada 100 minin artık kişi bişlige, 93 minin dürtlige, 54 min kişi işlige yazgan bula. Bilgişler yıl sayın bürük hatalarının qobatlanuğuna basım yasay. O ü harifin dürüst yazma uşraqlarım ne bu bir iş kurine başladı. Birek de mesela şunda gadi sizler. Ey bir ağırlığı da yok. Oy tip yazalar. Yani mesela ne şunda gadi sizler bu şundan hem ne klaviyaturanın bulmağı. Bu kişinin klaviyatur tatarşa klaviyaturana kullanmağı bilen beyli. Şulay tip bu yılgı tatarşa diktant da tatar halkının birdemligin, ruhi kıymetlerin hem tuğan tilini saklauın kürsette. Диктант язырға үндеген ролик тағысыман. Қалеміңні ол түймелерге бос, туған тіліңде қурықмай, рәхәтләніп яз. Рәния Абдрахманова, Диня Ғазалиева, Александр Ярошов, Ғаділмен Дубаев, Алмазды Яддинов, Айдар Кунафин, Яңа ғасыр каналы.